Достар, біз Курган зиратында мына бу аллеяда мына шушы башта ике генә кабер. Аларның берсе Хәмдүнә апа, икенчесе Камил абый Фәйзрахманов, Венера хатынның тормыш иптәше. Менә күрәсең, монда кар яннарына керерлек түгел. Чистартмаганнар. Һәм у нәтигендә еракта башка каберлекләр. Менә бу урын Курган зиратының нәкъ уртасы. Менә теге ягында бушлык һәм менә тегендә кергән җирендә бушлык. Менә монда шактый каберләр. Менә тегендә көрәкләр тора. Бүген генә җирләнгән ике кеше. 1 февраль көнне 3 кеше үлгән. Ягъни кичә шушы зиратта җирләнгән алар. Күрәсезме, шактый монда, шактый бик күп.